Ул казанлары минекine түгел бик күп яшьтәшләремнең һәм минем җырдашларымның инде ул стиль журналы булды дип әйтсәк тә була. Чөнки без ничектер укуга хәвәс идек, укуга сусаган буын идек. Шуңа күрә китапханәләрдә иң беренче чиратта ана шул журналларны уку, китаплар уку белән бергә әлбәттә ана шушы казанлары да укылды. Һәм бигрәк тә нык мин казанлары белән якынлаштым. Якынайдым дип әйтим инде диде. Университетта укыганда, журналистика бүлегендә укыганда мин менә шуны казанларына килеп йөрдем. Ул чагында 10нчы катта иде, менә яшьриятның 10нчы катында һәрбер редакция бүлмәгә кереп йөридек һәм мин беренче чиратта анда Мансур Вәлиев тәнкыйть бүлегендә эшли иде. Шуңа керәдер инде берәр нинди заказ бирә алмассыз, менә нәрсәдер язырга дип әйтеп сорагач инде ул әйтәдер, менә Фәннур Сафиның китабы чыккан, шуңа берәр рецензия язып килә алмыйсыңмы? Аннан соң Роза Хафизованың китабы чыккан иде тантаналы вакытта, аңа яза алмыйсыңмы? Мин шуларга язып килдем дә, аларны бастырып та чыгардылар. Аннан соң bir fikir alışveriş ol vaqtda şulay yaş tənqidçilər klubu da işləyirik özünçə. Onda biz Reşit Avi Əhmədcanovның Biştaş degan poemasını tekşirib şul turda fikirlər yazıb özümüzün söyləyən idik. Ol da basırıb çıxdı. Bunu şulaytırıb şuşa özümdə sezməsdən şu Qazan otları mühitine kirib gittim. Andan indi şu Toqtaş icatı bilan mövqüp alğan vaqtda Leonid Martınov degan urus şairində oxudum men. Менә шушы уланы тәрҗемә иткән Тоқташын. Шуның Тоқташын иҗатын тәрҗемәләрен кемнәр иткәнен карап, тәрҗемә иткәннәрен чагыштырып, моңны ачкыч бармы дигән мәкалә яздым шушы яшь чагында. Хәзер укып карыйм, әйтәм, ничек яздым микән мин шушында яшь чагында дип уйлыйм шул мәкалә. Шундый менә тирәнтен язылган ул мәкалә. Бүген күзлектә мин аны яза алмасым да кебек. Менә шушы казанлары рухландырып һәм шунда басылып та чыкты казанларында. Аннан инде әкрен-әкрен генә шигырьләр чыкты. 84нче елларда чыкты микән, 83нче елда булды микән. Ул шигырьләр инде милли рухтагы ул вакытта инде кычкырып әйтелмәгәндер, ләкин үземчә калса милли рухтагы шигырьләр иде. Әйтик, Урман җылгасы. Ул басылып чыккач ул шигырьләр миңа Сибат ага Хакимның очратып мине Язучылар союзы бинасында шигырыңны укыдым, бик милли, бик гамлы шигырьләр дип әйткәне истә, рәхмәне Аксакалның канат җиде. Аның Фатиха бирүе бик күңелне сөендерде. Аннан инде Гәрәй Рәхимнең киреш сүзе белән чыкты казанлыкларында шигырьләр. Аннан күреп алдылар дип әйтергә була инде. Гәрчә шигырьгә хәтле мин төрле үслупта язгачтын, балалар өчен дә язгач, юмор сатирада белән дә шөгыльләнгәч, пародиялар, эпиграммалар белән дә шөгыльләнгәч, теге ул гомернең менә өлкән яшьләргә иткәч кенә ачыклана башлый. Синең иҗатың ныгый килә дип әйтә. Ул пакосны Аркадий әйтмешти, киң пакосны киң алып иҗат итүчеләр дигән юлларны мин язган иде. Бер китапка кирсез язганда. Чынлап та теге бер генә нидә барган булсам, шигырь белән генә барган булсам, яисә балалар иҗаты белән генә барган булсам, мин башкачарак булыр дип әйтәм инде. Ләкин минем күңел менә төрле якка тартылды. Һәм менә шуңа күрә теге казанлыкларында инде ул балалар әдәбияты сәхифәсе булса да, беренче чиратта зурлар иҗаты үзеннән дә шигырьләр, хикәяләр дигән кебек инде. Әдипләрдән сүз өлкәннәрдән булды инде. Миңа хәйр хаклы булды Шәүкәт Ави Галифлар, менә шундый. Зөлфәт Ави минем остазым миндалар, Рухи Батуллалар, алар миңа менә шушы казанлыкларда чыккан язмалардан чыгып, шигырьләрдән чыгып тәкъдимнәмә бирделәр Язучылар союзына. Берлегенә кергәндә ул вакытта Язучылар союзы дип әйтәдер инде. Аннан инде даими аларның авторына әйләндем дисәм дә, пьесаларым да чыкты, минем анда хикәяләр дә чыкты, мәкаләләр дә чыгып тора, әле дә чыгып тора. Казанлыклар инде ул бүтән язучының да шул, без аны инде академик журнал дип әйтәбез бит инде. Ул бүтән язучының да үз журналы инде. Анда басылу зур мәртәбә, казанлыкларда басылу инде ул китап чыгарган кебек. Татарстан китап нәшриятында китап чыгарган кебек. Анда зур мәртәбәле әйбер, күпләргә канат куйган журнал. Шул исәптән миңа да инде. Сүздә юк, без казанлыкларны араша идек һәм миңа бит үземә дә эшләп алырга насыйп булды казанлыкларында. Аның шул юбилей елында инде ул 90 еллыгы була торганда инде, 90 еллыгында миңа анда эшләп алырга туры килде. Хәтта мин казанлыклары журналының кичәсенең сценарий авторы да булдым. Ул вакытта режиссеры булды аның Айдар Аби Хабизов иде. Айдар Аби бик таләпчән, бик теге зәвыклы, куәтле режиссер.
Ул һәрбер нигә җентекләп шушындый менә казатларны кисен үткәрдек. Менә шул вакытта мин анда бер эшләп алдым бер ара. Мин эшләгәндә инде шул Камил Кәримовләр без белән бергә булдык инде. Мин вакытта Рөстәм Әли ул вакытта Рөстәм Галиуллин белән бер бүлмәдә утырдык дигән кебек. Бер бүлмәдә утырдык Рөстәм белән әле казатларына Рөстәм китте ул Идел журналына баш мөхәррир булып алдылар аны. Менә шул вакытлар инде Акиф Нуриевлар шунда, тагын Марат Закирләр ул вакытта казатларында инде Равил Фәйзуллин баш редактор булып чыганда инде. Тагын Гүлзада Бәйрәмова. Менә шулар белән ул вакытта эшләдек. Теге вакытларда инде без яшь чакларда анда инде ул вакытта үткәнчә Мансур Вәлиевләр, Марсел Галиевләр анда проза секциясендә утыралар иде. Рәдиф Каташ бик теге шигырь буенча ул җаваплы иде инде. Рәдиф абый әле ул Натхаристар редактор булган чаклары ул вакытлар. Һәрхәлдә казанлыклары ул кем генә баш мөхәррир булмасын, Рафаил Мустафин да, Әхсән Баян да, Гариф Ахун да, Зәки Нури да редакторлар булган заманнар инде. Һәм алар һәрберсе үзе менә шушы шаулы данлы җыллар ул казанлыклар. Аның үз контенты бар дип әйтик инде. Үз ничә казанлыкларының чынлап та әйткәнемчә академик журнал булгач, ул инде бөтен бик сыйфатлы әсәрләр басылырга тиеш анда. Бик теге бүгенге көндә без сары матбугат дип сөйләшәбез, сары матбугатка хас булмаган әйберләр менә шундый булырга тиеш. Чынлап та менә мин вакыт казанлыкларын кирәк була да берәр материалны алыр өчен 80нче елларны алып карадым, 80нче елларны. Бер сандыгын алдым мин казанлыкларының һәм нык гаҗәпкә калдым. Шунда ул күпме шәхеснең китабы чыккан. Анда Әмирханинеки дә бар, анда Илдар Юзефның да поэмасы бар, анда Мөхәммәд Мәхдиев дә бар. Мин шок каттым анда әйтәм. Кара, кайсын алма бөтенесе дә безнең классикларыбыз басылган ул вакытта дип куям. Менә хәзер бүгенге көндә басылган әсәрләрне дә киләчәктә шулай бер 20-30 елдан алып карасалар, шулай дип әйтсәләр дип телим инде мин менә ачып карыйлар да менә бүген казанлыкларын әйме. Монда каралып, кемне алсак та булар бит классиклар безнең бүгенге көндә дип әйтә торган булсын дип телим инде. Менә шундый мин хисләр. Менә жүреген ачып карыйсың 80нче елларны. 80нче еллар шундый. Үсештә, эзләнүдә ул заман белән бергә инде. Хәзер бит безнең заманда бит әле күбәйберне әйтергә ярамый торган вакытлар. Безнең вакытта сыр вакыты синзер үзебезнең әле үзебездә синзер утыра күңелдә. Әле безнең дәнтеш тагын синзер шул мәгънәсендә синзер утырадыр. Икенче катта алар һәр нәрсәне инесенә җимнә хәтта тикшереп, теге үтми торган әйберләр буладыр. Шуңа күрә хәзер инде бөтенсен әйтергә була. Менә калса әйбәт әсәрләр бар. Казанлыклар бит инде әйбәт әсәрләрдән генә торга тиеш. Теге әсәрләр, авторлар синең яза алмаса нишлисең? Менә ярыялар хәзер конкурслар, бәйгеләр белән эшлиләр. Менә язучыларны ул да бәйгә итә бер кешене ымсындыру өчен ки кагаз хакы, хезмәт теге язу хакы бик түбән бит инде безнең гонорарлар диләр бик күп түгел. Менә мондый инде ярышлар белән бәйгеләр аны оештырып, ана безнең Лилия Гыйбадуллиналар безнең таныш кызы нинди менә калса шәп шигырьләр язып алды шул бәйге белән менә бәйле. Әгәр дә алар бәйге булмаса язманда Грузия баттары алар менә шул алар хәрбәсәмә казанлыкларында чыгып торалар. Җегетләр дә бар, менә фәнлегеләр, шулар шигырьләре, рүзәлләрнең әсәрләре гел күренеп тора. Мин хәзер шулардан яшьләрдән көтәбез инде. Кыенлыклары дип мин анда редакторлык булырга кирәк, бик оста редактор. Мин Камил Кәримне генә мин редактор olarak күз алдына китерәм. Камил бик җентекләп укый инде. Камил Кәримов укыйдыр, җентекләп һәр ул проза әсәрләре бит, прозаикларны күз алдына китер. Калын романнан килә. Ул бит әле шиле-пешле әсәрләр күбесе. Ул аларны укып чыга, һәрберсен язып бара, битен биткә яза, соңыннан сүзен булмасын өчен дип әйтә инде ул. Теге һәрберсен җөмләләрен хәтта күчереп ала менә. Кимчелекле булса шуларны әйтә. Аннан соң теге автор килгәчтен әйтә. Менә синең ди. Ул автор килгәндә аның бер шушы калыныкта аның бер кешегә үзе язылган булай аны. Бүтән ниләре теге истә калдыра торган диләр инде. Үзгәрт, анда менә бу җөмләдән шулай дип аныкын гына мин буны карап битәрим. Үзем инде ул бу вакытта мин әйтәм ш анда юк теге романнар белән шитәргә туры килмәде. Җиңелрәк әйберләр белән эшләргә туры килде. Шуңа күрә мин бик ул хәтле авырлыгын күрмәдем дә. Чөнки миңа ул туры килде теге сценарийлар белән вакытына туры килде. Казанларның бәйрәм вакытлары. Ана шуңа шуңа үтеп битте дип әйтик инде күпмедер вакытым. Алла бирсә киләчәктә дә тагын да әйбәт булыр дип уйлыйм. Менә ул ничек дип әйтим инде. Без укыганда бит безнең әле
Ustozlarımız arasında bir köp şairlerini menen nişip dip eteyim. Adrak tokmak şırak şairler de oldu. 50'nci yıllarda şunday ideologiya bulgaşın 50'nci 60'nçı yıllarda SSR degen sözler kirgen şiirler yazılgan vakitlarda biz adrak şol yığıntılar kirip aldı. Bizge o şiirlekte Kampuçya'nı yoqlayık, anda Braziliya'nı yoqlayık, şunun şiirler makaleler yazırtı var idi şunday. Angela Davis'e azatlık dip şunda, tamam kimlerge Pilter'e azatlık dip şunday, Indis Pilter'e azatlık dip şunday ruhtağı şiirler yazırtalar idi. Hazır indi, mene şu 90'ncı yıllardan soň olay bir özgerdi, adrak sifat ikinci yakka gitti dip etebilir. Yaşlarda da ol hazır tege. Dürüst min adrak alete köp kine yaş şairlerinin şiirlerini tınlaganym boldy bir wagtda şairlerin alar nişikdir qorarak kuru, nişikdir qara fon bilen agrak tüslü fonda biz bitini tüstürep litre yatırşabız. Alar qora fonni dite ol özellerden eki yatırgandyr indi. İde bagay şundysty sıkran ola, indi ümitsizlik dileri bilen indi. Ol ümitsizlik bizde bulurga diýişi, bizning şurda. Çünki biz indi şu sistemanyň tarkalgan wagtyna tory kelgek. Azatlyk diýip bergen wagtlar, beýsizlik diýip bergen wagtlar, mana şuşulay. Häzir indi olar da özlerini şamlydyr indi ýeşlerini indi. Min alarynyň bu türlü şirlary bolar hali diýip bilýim haberlerinde. Elbette tege min ýeşi optimist bolarga diýen fikirge keldim. Min özümde tege ýaşaganda şiirler ýazganda düşünkülük şiirler var minde de düşünkülük şunday var. Çünki fatyrsızlyk bilen ýaşagan ýaşaklar şolay bilen häzir ýeşleriň köpüsi mümkinlik bar. Olar häzir ipotekalar gandalar ýoksa da kwartira alyp biz bir kumrukdan ikisi kumrukka kirip ýaýtyp patwaldan patwalga ýaşap balalar bilen bir ýerlikde ýaşagan türk keldim ýa şeirlerde şuna görä menim andy şiirler bar idi. Şuşkinmiş, şişkinmisin, sen yazarga tiýişdi. Bu dünýäde ýaşaw mümkin, propiskasyz kileş. Şuşkinmisin, şişkinmisin, sen yazarga tiýişdi. Mene şunu özüme maksat goýup indi tege. Şuşkinlarda propiskasyz ýaşaganlar Moskowga kelgeçdim. Minde propiskasyz ýaşadym, propiska ýok. Ol wagtda eýberler talonga produksiýalar. Talon da ýok, propiska bolmagaç. Mene şunday wagtlar boldy bizde diýdim. Häzir mene şuňa bütün ümit ýaşlarda.